сез эфирдә Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студиядә Лилия Сәлимҗанова. Бүгенге программада куркыныч юл участокларында яңа видеофиксация камералары куела, автомобильләрнең фотосурәтләре кая китә һәм җайланмалар кайда барлыкка килгән. Әлеге эшемлекләр сатып алучылар кулына эләккән булса, ахыры аянычта тәмамланыр иде. Легаль булмаган хәмер партиясе әйләнештән алынды. Шешәләр кая китәчәк? Иптәшләрен кыйна фатирын басканнар, соңрак әсирлектә тотканнар. Бөгелмә полициясе берничә җинаять эшен тикшерә. Әлмәттә ел башыннан 5000 литр легаль булмаган хәмер конфискацияләнгән. Мондый продукцияны махсус базларга чыгаралар. Чираттагы партия 1000 кеше аракы шушы көннәрдә чыгарылды. Белгечләр яңа ел алдыннан киштәләрдә легаль булмаган продукция орта бара дип искәртә. Һәм кисәтә, законсыз булдан тыш, андый эчемлекләр кеше гомере өчен дә куркыныч булуы бар. Лицензияләнмәгән алкогольле тартмаларны махсус машинада юк итәргә озаталар. Быел әлмәт белгечләре тарафыннан 5000 литр күләмендә конфискацияләнгән алкогольле продукция үтәлләштерүгә тапшырылды. Конфискацияләнгән алкоголь Росалкоголь регулированиегә китерелә. Анда аны кагыйдәләр нигезендә юк итәләр. Кайбер фальсификаторлары бирдә музейдагы кебек саклана. Матур этикеткалар астында буяулар һәм ароматизаторлар өстәлгән гади этил спирты яшеренә. Мондый продукцияны шәхси йортларда һәм фатирларда яшерен җитештергәннәр. Махсус федераль маркалары юк. Бу продукциянең ялган булуы турында сөйли. Федераль маркадагы мәгълүмат шешә этикеткасында күрсәтелгән алкогольле продукция исеменә туры китергә тиеш. Белгечләр аеруча яңа ел бәйрәмнәренә легаль булмаган исерткеч эчемлекләр саны артырга мөмкин дип кисәтә. Әгәр продукция кибетләрдә чексыз, шулай ук шәхси йортлар һәм фатирлар аша сатыла икән, бу алкогольнең законсыз булуын күрсәтә, ә аны куллану тормыш һәм сәламәтлек өчен җитди куркыныч булуы бар. Әлмәттә куркыныч юл участокларында яңа видеофиксация камералары барлыкка килә башлады. Әлеге җайланманы кую белән юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе хезмәткәрләре шөгыльләнә. Фаҗига белән тәмамланган юл транспорт хәлакәте теркәлгән шоссейный урамында да хәзер камера тора. Җайланмаларны урнаштыру ничек башкарыла, анда теркәлгән автомобильләрнең фотосурәтләре кая китә һәм видеофиксацияның яңа камералары тагын кайда барлыкка киләчәк? Виталий Селиванов тизлекне теркәү камерасына хезмәт күрсәтә. 12 сәгатьлек смена дәвамында һәр сәгатьтә ул аның эшен тикшерә. Камера узып киткән барлык автомобильләрне дә терки. Тизлекне арттырып хәрәкәт итүчеләр шунда ук базага эләгә. Нарушители попались. Теркәлгән хукук бозучылар турында мәгълүмат шунда ук Казанга китә. Безнең аңа мөнәсәбәтебез юк. Бу прибор белән берни дә эшли алмыйбыз. Нам доступа нету туда. Тизлекне контрольдә тоту камералары куркынычлы участокларында урнаштырыла. Җайланмаларның графигы ЮХИДИ һәм Эчке эшләр министрлыгы белән килештерелгән. Әйтик, бу видеофиксация җайланмасын шоссейный урамында урнаштырганнар. Анда яз ахырында фаҗигале авария теркәлгән. КамАЗ һәм Кадиллак бәрелеше нәтиҗәсендә җиңел машина йөртүче шунда ук җан биргән. Руководство было принято решение ГИБДД. ЮХИДИ җитәкчелеге тарафыннан монда комплекс куярга кирәк дигән карар кабул ителде. Статистика буенча андый урыннарга комплекс урнаштыргач аварияләр саны кими. Пункт снижается или уходит на ноль. Шулай ук Әлмәттә 7 яңа стационар камера урнаштырылды. Алар шәһәрдә Ленин, Герцен, Советский урамнарында, шулай ук Урсала микрорайонында һәм Миңлебай авылында да барлыкка килделәр. Ике бөгелмәле танышын кыйна фатирын баскан. Бу хәл турында полиция табиблар зыян күрүче ярдәм сорап мөрәҗәгать иткәч хәбәр итә. Хук сакчылары эле хөкем ителгән 32 һәм 43 яшьлек җирле кешеләрдән шикләнә. Иратларның алкоголь эчүләре ачыклана. Алар арасында низах чыга. Нәтиҗәдә бу икәү бер иратны кыйный. Шулай ук җинаятьчеләр үтүк белән зыян күрүченең күкрәген пешерә. Зыян күрүче шок хәлендә булган арада иратлар аның кесәләрен тентеп фатир һәм машина ачкычларын урлый. Бөгелмәленең торагыннан караклар телевизор һәм азык-төлек продуктларын урлап сата. Шуннан соң шикләнүчеләр зыян күрешене көч кулланып, сату өчен машинага ышаныч кагазы таләп итәләр. Әмма җинаятьчеләр йоклап китә һәм зыян күрүче кача. Тикшерү бүлеге тарафыннан җинаять эше кузгатылган. Полиция хезмәткәрләре хәзер тикшерү үткәрә. Зәйлеләрне йорт кошларына һәм хайваннарга янаучы куркыныч авырулар турында кисәттеләр. Моның сәбәбе Тукай районында кош гриппы авыруы кузгалды. Өч авыл шир йоктыру куркынычы астында калган. Зәй районында вазгыять уңай бәйләнсә дә, белгечләр уяу булырга киңәш итә. Нияз Салихов хуҗалыгындагы кош кортларына бәхетле дияргә була. Аларның хуҗасы район ветеринария берләшмәсендә лаборатория мөдире булып эшли. Шуңа күрә кош авыруы билгеләрен күреп алса, ул шунда ук диагнозын да куя.
Кош куртны күзәтеп тору ферма мөдире сораймы, Башкортстанда һәм Зәйгә якын Тукай районында кош гриппы очраклары теркәлгән. Күчмә кошлар сезоны төгәлләнде. Нәкъ менә алар миграция чорында кош гриппын төп таратучылар булып саналсалар да, ветеринария хезмәтләре хәзер шәхси хуҗалыкларны һәм кош фермаларын йөреп чыга. Күзәтү һәм тикшерү эшләре алып барыр өчен каурылыларның каннарын алалар. Зәйдә 9 фермер кош-корт үчетү белән шөгыльләнә һәм нәкъ менә алар зур зыян күрергә мөмкин. Кош гриппы кешедән кешегә йоқмый, ләкин авыру куштан зарарлану үлемгә китергә мөмкин. Хәзер Зәй районында кош гриппы белән авыручылар саны буенча вәзгыять яхшы санала. Авыру очраклары юк. Бу хәл ветеринария хезмәте контролендә тора. COVID-19-га каршы ясалган вакцинацияның кәгазь сертификатларын күп функцияле үзәктә бирә башлаганнан мәлдә хезмәттән 500-дән артык балалар файдаланган. Шул рәвешле мөрәҗәгатьләр саны 3 тапкырга арткан. Хезмәткәрләр йөкләнешне ничек үти һәм волонтерлар әлеге эшкә ничек җәлеп ителми? Айгөл Идиятуллина белеп кайтты. Юрий Белов коронавируска каршы сертификат алу өчен иртән үк МФЦ-га килүчеләрнең берсе. Талон алгач та озак көтәргә туры килмәде. Аны шунда ук диярлек хезмәт күрсәтү тәрәзәсенә чакырдылар. Пенсионер 15 минут вакыт өчендә кагаз сертификатны алды һәм канәгать булып чыгып китте. Исегезгә төшерәбез, коронавируска каршы вакцинация узу, е авыру кичерү турындагы сертификатны дәүләт хезмәтләре порталында хәзер регистрация үтмичә алу да мөмкин. Сертификатлар бирелә башлагандан бирле МФЦ-га мөрәҗәгать итүчеләр саны 3 мәртәбә арткан. Әлегә үзәк хезмәткәрләре җитешә, шуңа бу эшкә волонтерларны җәлеп итү каралмаган. Сертификатны ял көне алырга да мөмкин. МФЦ хезмәткәрләре әлеге хезмәтне якшәмбе көнне 9-дан 15 сәгатькә кадәр күрсәтә. Айгөл Идиятуллина, Артем Артемьев, Көньяк, Көнчыгыш яңалыклары. Ознакай районында үсеш ноктасы семинары узды. Онда шәһәр һәм район мәктәпләре вәкилләре катнашты. Заманча мәктәп федераль программасы кысаларында районда соңгы 2 елда 11 уку йортында үсеш ноктасы мәгариф үзәкләре ачылды. Аларда цифрлы, техник, табигый, фәнни һәм гуманитар профильдәге белем бирү программалары гамәлгә ашырыла. Семинарда катнашучыларга 27-дән артык дәрес һәм дәрестән тыш эшчәнлек формасы, шулай ук химия, биология, физика кабинетлары, мастер-класслар, альметрика, кванториум, биолабораториялар белән хезмәттәшлек тәҗрибәсе тәкъдим ителде. Укучылар югары дәрәҗәдәге төгәллек булган лаборатория җиһазлары, робот техникасы белән эшли белүләрен күрсәттеләр, лаборатория тикшерүләре үткәрделәр. Семинар Мәлбагыш авылы мәктәбендә тәмамланды. Бирдә биолаборатория эшли, теплица төзелгән. Шуны да әйтеп үтәргә кирәк, 2022 елда Мәлбагыш авылында табигый фәнни белем бирү үзәге ачылачак. Бу районда 2021 елда 7 мәктәптә үсеш ноктасы ачылды. Бу үсеш нокталарында бик укытучылар да, укучылар да югары сыйфатлы белем алыр өчен зур тырышкуларын куеп эшлиләр. Бүгенге көндә без анда күрәбез шушы алдынгы тәҗрибәне, шушы алдынгы тәҗрибә белән уртаклашыр өчен бөтен республикадан шушы үсеш нокталары ачылган мәктәп директорларын чакырдык. Танылган Леногорск диненең дуслары барлыкка килде. Җирле халык яратып өлгергән кимерүче шәһәрдә бер үзе генә көн күрә иде. Аның өчен битараф булмаганнар һаман да борчылып тора. Җирле эшмәкәр ярдәме белән исә купшы куйрыклылар саны артты. Барлык Леногорскиларның да күңелләренә җирле тиен хуш килде. Шәхси эшмәкәр Максим Киргизов дусты белән бергә аны ялгызлыктан коткарырга булган. Мәскәү питомнигыннан алар шәһәргә тагын 4 тиен алып кайткан. Ике ана һәм ике ата сәләмәт. Прививкалар җирле һава шартларына җайлаштырылган. Тигеннәр инде үскән һәм зоологлар тиздән алар нәсел китерәчәкләр дип ышандыралар. Леногорск тигененең кунаклар белән танышу тантанасы балалар һәм өлкәннәрнең игътибар үзәгендә үтте. Ике тиген 6 айныкы, калган икесе гади. 6 ай тигеннәрнең колаклары ачык җирән төстә. Кышкы туны һәм койрыгы да гадиләрнекенә караганда ачыгырак, гәүдәсе дә башкачарак. Хәзер шәһәрдә 5 койрыклы чибәркә яши. Якын арада алар өчен яңа йортлар урнаштырылачак һәм гаилә булдыру өчен уңайлы шартлар тудырылачак. Тигеннәр кешеләрдән курыкмый диярлек. Кулдан ук тәм-томнар белән сыйланалар. Кимерүчеләр рационына кедр һәм имән чикләүкләре, фундук, яңа җыелган яки киптерелгән гөмбә, көнбагыш кергә тиеш. Аларга шулай ук орлыклы шыршы һәм нарат күркәләре, агач ботаклары, яшь каен яфраклары, кара, нарат һәм соз җиләге кирәк. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, кабат очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.